Язмыш дегенде безнең һәр вакыт күз алдына тормышны күргән, инде ачысын төшесен татыган, гомер ахырына җиткән инде дә булса кеше күз алдына килеп баса. Ләкин язмыш әнкәй түгел. Ул һәр вакыт баштан гына сыйпап тормый. Яшенә, картына, яисә ир-ат хатын кызга карап тормый. Ул тәкъдиреңә язганны юлыңа чыгара тора. Һәм менә бүгенге тапшыруыбызның кунагы да әнә шулай яшь кенә булуына карамастан тормышның кыенлыклары белән инде күрешергә, очрашырга өлгергән кеше. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бүген бездә кунакта үзенең нәфис тавышы белән, йөз кыяфәте белән тамашачыларның мәхәббәтен инде күптән казанган популяр башкаручы Гөлназ Сираева. Сәлам, Гөлназ. Сәлам, Замира. Сине үзебездә күрүгә бик шатбыз. Инде Гөлназ Сираева дип әйтү белән иң беренче булып телгә килә торган улай бит кайтабыз да китәбез шул дип әйбит. Менә шушы җыр белән син килеп кирдең татар җыр сәнгатенә. Менә бу җыр тарихы, менә ул ничек таныштың син бу җыр белән? Ничек килеп эләкте ул сиңа? Бик кызыклы булды инде бу. Моны сөйләр өчен теге бераз алданрак сөйләү дә кирәк. Сине бераз алданрак башлыйк. Чөнки мине җырчы иттереп күрү ул әнинең теләге иде. Һәм инде ул мине бәләкәй вакыттан 5 яшемнән алып, садиктан алып, мине музыка мәктәбенә илтә иде. Чөнки 5 яшьлек бала бит инде үзе бара алмый садиктан. Әйе. Вот шулай ул мине музыкага күндерде. Бәләкәй вакыттан ук. Аның үзенең хыялы булган сәхнәдә җырлау, биеп йөргән ул вакытта теге Һиндстан көйләренә, шундый теге сәхнәне яраткан инде ул. Ләкин аны үзен музыка мәктәбенә алмаганнар, синең тавышың да юк. Һәм ул мине сизгән инде, ул мине әзрәк теге көйләвемне, садикта да мине Бүтүнебез бергә генә түгел, аерымда җырлата иделәр садикта, шуңа күрә булгандыр инде ул, сизелгәндер, шуңа ул мине 5 яшемнән үк алып барды. Музыка мәктәбенә. Музыка мәктәбенә мин инде теге әни тормышка ашыра алмаган хыялларны мин ашырып барам инде, шулай дип әйтсәң дә буладыр. Һәм инде бу юл инде бик озын юл, әле ул кайтабыз да китәбез шул. Җыры белән мин килеп кердем дә, шуның белән минем история башланды, тарих башланды дигән сүз түгел. Шулай бит теге кешеләргә күренә торган тарих шуның белән башланды. Аңа хәтле бит әле минем кешеләр күрмәгән, белмәгән. Кешеләр күрмәгән, белмәгән, олы, зур юллар үтелгән аңа хәтле дә. Ул вакытта миңа 26 яшь иде, кайтабыз да китәбез шул җыры чыкканда. Аңа хәтле бит инде мин монда Казанда укыдым. Аңа хәтле бит әле мин Казанга эләккәнче мин бит Минзәләдә туып үскән. Әле бит ул моннан 300 чакрым. Монда бит әле Казанга килүең кирәк. Минем ул тарихка килсәң, мин 9нчы классны бетергәндә мин мәктәптә гомумән әйбәт укыдым. Һәм инде мине укытучылар да теге медалист булыр инде бу. 10-11-не укыр дип, шулайрак инде әзерләделәр. Институтка керттербез, анда физматка, минем яраткан фән математика гомумән. Ул вакытта теге 90нчы еллар бик авыр еллар. Әтинең эшсез калган вакыты, әни бер үзе генә эшли әле ул вакытта. Әни миңа әйтә: "Кызым, сине институтларда укытыр җаебыз юк безнең. Менә монда Минзәләдә менә педагогия көллияте бар. Шунда гына укып торырсың син. 9нчы класстан барырсың, һәм 4 ел укыганнан соң синең үзеңнең һөнәрең булачак. Эшкә керерсең, башлангыч класслар укытучысы булырсың. Аннары үзең эшли башлагач, акчаң булгач, менә ул вакытта нинди институт кирәк, кайсы шәһәргә барасың килә, шунда барырсың да рәхәтләнеп укырсың." Һәм инде шулай килеп кердем 9нчы класстан соң педколледжга. Укып йөрим бит инде, әйбәт укыйм инде, аннары теге укый ничектер үземә ошый да башлады, стипендия түлиләр бит әле анда. Мин әйбәт укыгач анда повышенная стипендия да була башлады. Ниндидер үземнең карманный акчам барлыкка килә башлады. Ничектер кирип киттем мин ул ритмга, бик ошамады дип әйтә алмыйм, ошады. Һәм инде 2нче курста укыганда параллель рәвештә бит инде ДКга җырларга йөрим. Анда районның ниндидер чараларында катнашам, чыгыш ясыйм, каядыр барабыз, җырлыйбыз. Шулай параллель рәвештә һаман җырлыйм бит инде. Җырлауны бит онытмыйм, мин бит аны инде максат иттереп тотам үземә. Цель бит инде ул. Цель, әйе, мин бит инде аңлыйм, ярар монда укып чыгармын да, аннары Казанга барымын инде, Мусфакка инде пединститутка керемен инде дип шундый хыялда йөреп торам. Һәм 2нчы класста дип әйтте. Курста укыганда безнең
жетекші инде ДКда, Дани Рифкатович әйтә. Менә Казанда шундый конкурс була, сандугач кирде күңелгә. Анда инде 9-нчы, 10-нчы, 11-нче класста укучылар катнашады. Инде Гөлнасим педколледжда укысаң да, синең яшең нәкъ шундый бит инде. Туры килә син. Мин һәм тагын 2 кыз бардык инде шул конкурс. Монда Казанга килдек инде. Һәм без инде белә идек, монда төп приз Казанның Мәдәният институтына укырга кертәләр икән. Юллама шундый. Вообще гомумән сине экзаменсыз, имтиханнарсыз кертәләр. Алалар, әйе. Мин инде әниләргә шулай шаярыбрак әйтәм, шуны җиңсәм, җибәрәсезме соң инде сез мине? Җибәрәсезме, юкмы, җибәрәсезме? Әйтәм, ну белмим инде. Ай-хай, кызый, анда бит синең кебекләр. Анда бит ничә кеше килә, синең анда шансларың, анда бит бик әз. Шулай ышанмыйча. Шулай дип канатландырдылар инде. Әйе, шулай итеп канатландырдылар инде. Әйе, синең шансларың анда бик әз, анда нинди сиңа ләксен. Анда бит бөтен Татарстаннан киләләр, бөтен районнардан. Шулай итеп киттек шул конкурска 3 этаптан, анда бөтен теге шарты китерелгән, борынгы җырларында Гөлҗамалны җырладым, 60-нчы, 70-нче елларда популяр булган җырлар 3 этаптан, әйе. Һәм инде заманча җырлар шул 3 этапны уздым. Һәм инде миңа монда әйтәләр, Гөлназ, безнең алып барган җитәкче сиңа анда бирмәкче булалар бугай бер приз. Әйтәм, нинди приз микән инде? Бер инде кыйммәтле нәрсә бирәләр микән соң? Миңа әйтмиләр, ну син анда, списокта бар, син анда. Һәм шундый минем өчен сюрприз инде, бик тә көтелмәгән сюрприз. Мин алам ул конкурста 1-нче урында түгел, 2-нче урында түгел, 3-нче урында түгел. Дипломант исеме алам мин, әйме, һәм 4-нче урын кебегрәк инде, әйме. Дипломант исеме алам, һәм спецприз Татнефти институтка керү, һәм путевка Болгарияга. Кара син аны. Менә ничек шулай була, мин аны белмим. Бу инде минем язмышым бүләге, менә чынлап язмыш бүләге. Ул вакытта сотовый телефоннар юк бит инде. Әйе. Үйгә кайтып барабыз, бу бөтен гала концертларны җырлап, җырладык бит инде, әйе. Кайтып кирдем, төндә утырыгыз, әйтәм, утырыгыз әле, утыр. Әти әни аңлап алды инде, нәрсәдер монда просто нигенә түгел, гади генә түгел инде монда. Әйтәм, нәрсә оттым, үзегез белерсез микән? Әйтәм, магнитофон. Ул вакытта теге поле чудес бит, призларны карыйбыз бит инде, нинди приз булырга мөмкин. Әйтәм, юк, зуррак. Телевизормы ни? Юк. Ну нәрсә булсын инде зуррак? Холодильник? Әйтәм, юк. Ondan da zurraktır ol. Һәм инде шундый шаккаттыргыч хәбәр, әйтәм, шулай. Институтка алалар мине ала бирса, һәм инде Татнефттан шундый Болгарияга путевка. Болгарияга барып булмады. Нишләп? Менә шулай акчасын бирделәр. Тагын да әйбәтрәк булды. Ул вакытта миңа бит акча кирәк иде. Әйе, киенергә кирәк бит. Мин бит Казанга килгән, районнан килгән бит инде, әйме. Шунда мин ул акчага алдым. Кәҗә туны. Натуральный. Кышкы аяк киеме, көзгә аяк киеме һәм бер концерт күлмәге тиктердем дә һәм бер аранжировка ясаттырдым. Менә шул хәтле акча булды ул. Бик күпкә җиткән. $500 иде ул, $500. Мин педколледжда укыдым да инде, һәм аны ташлап килдем Казанга Мәдәният һәм сәнгать институтына. Алай икән. Менә бу этабында бит әле күпме киртә үтелгән. Бу этабында күпме киртә үтелгән. Әмма син Минзәләдән дип әйтик, ерак иткәнче сорыйм әле. Минзәләдән син үзеннәнме? Минзәләдән? Мин Минзәләнең үзендә үстем. Әти минем Минзәлә районы булган инде ул элек. Тукай районына хәзер кирәк Үскәй авылында. Без шунда яшәгәнбез башта. Аннары миңа 2 яшь тулгач, әтиәннәр Минзәләгә күчкән. Район центры. Гаиләдә сез ничә бала үстегез? Без 2 үстек. Мин олы кыз инде һәм энем Рамил. Инде кәшегез. Менә бу балачак дигәндә, иң беренче нәрсә күз алдыңа килә синең? Якты хатирәләр инде ул, Якты хатирәләр ул авылга кайту әти белән. Без бит район центрында яшәдек. Минзәләдә аны шәһәр дип әйтеп булмый инде. Ну, ләкин авыл барыбер ничектер аерылып тора иде. Авылга кайта иде. Минзәлә шәһәр инде, Минзәлә шәһәр бит инде. Бәләкәй генә булса да шәһәр инде.
Авылга кайтулар, анда көтүләр, сыер саклаулар. Менә шул Менә баш бала булгачлан бит инде сиңа гаиләдә барыбер да инде җаваплы, инде җаваплы. Әнигә һәрвакыт әйтә идем инде мин. Әйтәм, нәрсә булса да мин гаепле. Энем нәрсәдер эшләсә дә мин карап җиткермәгәнмен инде аны. Әтиәнең кем булып эшли иде синең? Минем әни чәч тарашханәдә парикмахер. Парикмахер. Әти машина йөртүче, шофер. Димәк, ул барыбер бик гади эшчеләр гаиләсе. Менә ул әйтәсем килә, менә безнең шурлыгы гомумән, ул вакытта бит телефоннар юк, бик гаджетлар юк бит инде. Бөтен ничек әйтим, вакыт үтәдер өйдәге эшләр белән, яисә мәктәпкә дә булса кружокка барадыр инде. Шулай бит түгәрәкләргә барадыр. Минем 2 мәктәп булгач, бер мәктәптән кайтасың, ашыйсыңмы юкмы, җитешәсеңме юкмы, чабасың музыка мәктәбенә. Анда минем шундый усал иде минем укытучыларым, андагы спецпредмет, мин фортепианога йөрдем. Менә булай бәрә-бәрә укыта иделәр кулларга, шул хәтле усал иде. Гади мәктәптә әле мин ничектер куркып бармый идем анда. Мин әйбәт укыйдым. Менә музыка мәктәбенә мин куркып бара идем. Хәзер тагын кирәкне бирәләр инде минем. Тагын өйрәнмәгәнсең. Хәзер син аларга рәхмәт әйтәсеңме? Әйтәм инде, әйтәм. Әлбәттә. Ул вакытта бит әле безнең өй бәләкәй. Безнең өй 26 квадрат метр. Без үстек 4 кеше, әтияне, мин һәм энем. Һәм шунда безнең тора иде фортепиано. Менә кайда сыйсын ул? Менә аның бер 14 квадрат метр фортепиано алып тора дигән. Һәм инде әтияне әйтә иде, фортепианоны өйрән без өйдә булмаганда. Кайчан өйрәнәсең? Алар өйдә булмаганда, мин дә бит мәктәптә. Алар өйдә чакта инде шыңгырдатып утырырга яра. Шыңгырдатма, акыртма, арып кайттык, ял итәсе килә, шыңгырдатма. Музыка мәктәбенә барасың. Тагын өйрәнмәгәнсең дип, менә шундый шартларда өйрәнелде инде менә шул музыка. Алла икән. Сабаклар шундый шартларда алынды. Музыка мәктәбе дип әйтәбез. Димәк, син мәктәп тормышында да актив укучы булгансың инде. Бүтән концертларда җырлап үскәнсең булып чыга бит инде. Мәктәп яшеннән үк. Әйе, бер 6-7 класслардан алып, шул вакыттан мәктәп чараларында да катнаштым, район чараларында да катнаштым. Ансы да бик җиңел генә булмады әле аның. Иң беренче конкурска килгәч, миңа ул вакытта 11 яшь булган микән, мине беренче этаптан, беренче көннән үк чыгарып ташладылар, анда җырлый белми бу дип. Шулай була. Ул шул хәтле миңа нык авыр булды инде. Ул мин бит үземчә җырлый инде мин. Диге гел бик шәп җырламасам да уртача гына җырлый идем кебек бит инде. Аннары инде бүтән район чараларында мин булдым дисәң дә ялгыш булмас. Менә син гаиләдә баш бала булгач, менә әни кеше тәрбияләү дигән кебек, менә син шундай бер бар идеме? Чөнки була бит шулай, бер чорда үссәң, инде ул ничектер апа булгач, мин үзем дә апа булгач, әйбәт күбрәк шул тәрбия өлешәләгәдер иде. Миңа теге сеңелкәшне караган ничектер. Ул тәрбия дип әйтим микән инде аны җаваплылык хис итә идем, сизә идем мин. Һәр вакыт менә минем энем әле ул шундый тик тормас, шундый шул. Ул нәрсә генә эшләми иде, ул паяльный лампалар алып яндырып. Безнең шундый очрак булган бар, бер иптәш малаена күрсәтә икән бу. Менә безнең паяльный лампа, мин чыксам, ут күршеләрнең коймаларына хәтле булай 1 метр янып тора. Мин әйтәм, ни эшлисең, сүндер, яндырасың хәзер. Һәм без паяльный лампаны ташлыйбыз бер су белән, бер савыт тора, шуның эченә ташлыйбыз. Мин әйтәм, су бит инде утны сүндерә, һәм безнең су янып утыра. Мен әйтәм, нәрсә бу, ничек су янып утыра, бу бит сүнәргә тиеш. Анда бензин бит инде, бензин өстендәге бензины беткәнче яна бит инде ул бераз. Мен чабам, безнең өйдә телефон да юк әле, күршеләргә пожарны чакырга, безнең су яна башлады. Су яна. Безнең су яна башлады. Һәм безгә бит өйрәткәннәр бит инде, су янмый, су сүндерә, утны монда сүндерми. Һәм миндә бит инде җаваплылык хисе. Бер нәрсә була калса, монда бит нигә карамады? Нигә чыккан ул ишек алдына паяльный лампаны алганы? Паяльный лампамы соң инде ул үтә торган шундый. Инде,
Әңгәмәбездә дәвам итәбез. Бүген бездә кунакта Гөлназ Сираева. Гөлназ үзенең бала чагын, ничек энекәше белән шуклыкларын, музыка мәктәбендәге белем алулар турында хатирәләр белән уртаклаша. Һәм димәк, без инде алгарак китеп сөйләдек. Син Винзәлә педагогика училищесын укып бетермәс. Язмыш кушу буенча Казанга. Ташлап киттем Казанга. Казанга килеп, Мәдәният һәм сәнгать институтына, димәк, вокал бүлегенә укырга килдеңме син? Вокал һәм хор бүлеге дип аталайды ул. Кем курсында? Марат Яхьяев, Марат Гомәрчев. Аның хорында җырладым. Алай икән. Менә Казан сине ничек каршы алды? Бу безне авыр еллар чыннан да теге бик акчалы вакытта түгел дигәндәй. Акчалы вакыт түгел. Истә иде шундый вакытлар. Беренче курстан ук әтияне миңа 2 айга 500 тәңкә биреп җибәрә иде. 500 сум. Менә шуны җиткерергә. Ул вакытта бит булай кайтып йөрүләр юк. Хәзерге студентлар кебек атна саен кайтмыйсың. Син дә шулай кайтмагансыңдыр инде ирак булгач инде. Шулай инде шулай. Ничек анда август ахырында киләсең дә инде, аннары ноябрь бәйрәмнәренә кайтасың. Шулай 2 айдан артык вакыт. Әле ярар, мин монда туганнарымда яшәдем, әтинең двоюродный сеңлесе монда яши, гаиләсе белән. Аларда яшәдем әле беренче 2 елны, шуңа ничектер җайлырак иде миңа. Иң беренче курстан ук общежитиедә яшәмәдем, 3нче курста гына күчтем. Аларда теге гаилә эчендә яшәгәч, тамагаш булмады инде минем студент елларында, юк, алай булмады. Ләкин менә шул 500 тәңкә хәтерлим, ниченче ел булды соң әле ул акчаның ышсызланган вакыты, 98дә булган микән инде. Bütün ibirlərgə bəylər artdı. Әтиәнеләр биреп җибәрәләр, шулык 500 тәңкә. Чөнки аларның зарплатлары артмаган. Менә шундый булды инде, бераз тартып, сузып, акчаны алай теге иркен булмады, иркен яшәмәдек акчага студент елларда. Шушы студент еллары ул бит инде үзенә күрә күңелле, рәхәт вакытлар бит инде. Җырлыйсың, яшьтәшләр белән. Ләкин менә тормышындагы иң беренче язмыш сынау шушы студент елларына туры килдеме синең? Ул студент елы түгел иде, мин институтны тәмамлаган идем инде. Ул вакытта 24 яшь иде миңа. Институтны тәмамлап 1 ел үткән иде. 1 ел. Син Казанда идеңме? Юк, мин Чаллыга. Чаллыга кайттым. Казанда авыр бит. Авыр. Ул вакытта эш ягы да бик әллә нәрсә түгел иде. Инде ул вакытта мин әле кияүгә дә чыктым инде. 24 яшьтә. Менә шул хакта сөйләп бит әле. Кемгә кияүгә чыктың? Ничек таныштың? Кияүгә чыктым үземнең 16 яшьтән бирле йөргән егетемә, безнең авылдан, әтинең туган авылыннан инде, Алмаз исемле. Аның белән без бер аерылыштык, бер тагын кавыштык, тагын аерылыштык, аннары өйләнештек, аннары 12 ел яшәдек тә тагын аерылыштык. Менә шулай. Кыскача гына сөйләсәм. Нәрсә сәбәп булды сезнең шулай 12 ел яшәгәннән соң аерылышырга? Бу инде бик җитди сораулар. Мин һәрвакыт Казанга тартылдым, ансы беренче сәбәп. Ул Чаллыда яшәде. Аның китәсе килмәде. Аның әти-әнисе дә картырак яшьтә иделәр. Аларны калдырып китәсе килмәде. Аларны да калдырып китәсе килмәде, чөнки ул төпчек малай. Ул гына да түгелдер инде сәбәпләре. Шул безнең минем теге бик авыр тема бала булмау. Мин уйлыйм инде үземчә уйлаштырам, әйтәм, ул вакытта бала туган булса, әлбәттә без яшәгән булыр идек. Шулаймы? Яшәгән булыр идек. Чөнки инде ул 12 ел эчендә безнең дөресен генә әйткәндә балалары булган, парларда аерылышып бетте, кайсы берләре. Монда баласыз да 12 ел яшәгәнсез бит әле. Баласыз да 12 ел яшәгәч, бала булса, хисләр суына башлыймы? Бер-береңә битарафлык барлыкка киләме ул? Безнең ничек дип әйтим инде мин? Без аның белән бик авыр вакытта кавыштык. Минем өчен дә авыр вакыт бит инде ул. Әни үлгән ел ул. Димәк, син әни үлгән ел. Без никах укыттык. Аның да эше белән ничектер билгесез. Монда эшләп карый, тегендә барып карый, ничектер төпле, рәтле эше юк иде ул вакытта. Минем дә инде тегендә, монда ниндидер теге ашка үлмәслек акча. Шундый гына акчалар инде. Шулай бик авыр вакытта без аның белән өйләнештек. Һәм утны суны кичтек инде икәүләшеп. Бергәләшеп. Бер-беребезгә бик каты терәк булып инде. Терәк тә булдык, укытучылар да булдык. Бер-беребезне өйрәттек тә инде, һәм инде
менә нәкъ шул 12 ел эчендә миндә ничектер үз урынымны булдырдым. Үз юлымны, үз юлымны ярдым, таптым. Ул да инде үз юлын ярды, тапты. Ул күчемсезлек өлкәсендә эшли. Менә сез шушы бу сорауны биргәнгә зинһар ачуланма. Менә бу ул бит бала темасы, ул гаиләдә ул инде төп тема инде ул. Бит һәр гаиләдә инде ул бала туарга тиеш дип көтәсең бит инде. Менә бу аның өчен дә авыр сорау иде, менә авыр проблема иде. Аның өчен ул хәтле авыр дип әйтә алмас идем мин. Чөнки ул вакытта бәлки ул ирад буларак ул кайгыртты. Ничек нормально яши башларга, акча җиткерергә, квартира алырга, машина алырга. Ул үз юнәлешен, кайгыртты. Үз ролен башкара, ирад буларак. Ул күбрәк шуны турында уйлады. Димәк, бу синең борчу күбрәк. Бу минем борчу иде күбрәк. Ул бит хатын-кыз үзен җаваплы итеп тоя. Менә мин тиеш үзеңдә гаеп эзли башлыйсың, шулай бит инде. Ул инде 30-га хәтле, әлбәттә, 30 яшькә хәтле. Хәзер инде мин бу сорауга ничектер фәлсәфи карыйм. Хәзер мин инде бу еллар аша үтелгән. Мин моңа үземнең фикерем, үземнең карашым бар бу сорауга. Ул вакытта әлбәттә үзеңне теге үз-үзеңне ниндидер түбәнсетәсең. Уйлыйсың, мин кешедән ким, ничектер, мин ниндидер кимчелекле, мин анда ир алдында гаепле дип хис итәсеңдер иде үзеңне. Бераз ансы да бардыр, бераз ансы да бардыр. Үзе кичергән кеше генә аңлый инде. Шулай. Бу сорауның никадәр тирән икән. Тирән хатын. Нәрсә соңгы тамчы булды менә шулай да аерылырга дигән карарга килгәндә? Алай соңгы тамчы дип ничектер бер-беребезгә хыянат итмәдек, андый ниндидер трагедиялар булмады. Мин әкренләп Казанда фатир алдым. Ничектер Казанда күбрәк була башладым. Һәм инде ничектер мине Казан үзенә тартты. Мин Казанда бер арада менә мин Казанда яши башладым. Менә шулай. Иншалла кайтмый гына башладым. Менә әзрәк кайтылды. Һаман тагын озаграк Казанда була башладым. Менә шулай үзеннән әйтмәйде. Юк. Анда претензиялар юк иде. Ул да бик аңлый иде минем ничектер Казанда миңа яхшырак икәнне. Кемнең инициативасы булды инде бу? Бу безнең икебезнең уртак фикер. Демәк, инде син шулай дип Казанга күченеп киттең. Менә ул аерылу, ул бит барыбер авыр процесс бит, ул ничек кенә булмаса да. Сез 16 яшьтән бирле очрашып йөрү, менә җиңел җибәрдеңме? Юк, җиңел түгел, авыр. Әлбәттә авыр. Әлбәттә ниндидер уйланулар, ниндидер һаман шикләнүләр, дөрес булганмы бу, дөрес булмаганмы дигән уйлар әлбәттә башта бар иде. Әлбәттә. Ләкин язмыш үзенең юлы белән алып китә. Менә әни китеп барды дисең. Авыр идеме ул? Нәрсә сәбәп булды? Әнинең, менә мин аны хәтерләгәннән бирле, мин 1нче классларда укыганмын микән, больниста ята иде йөрәге белән. Аның йөрәге шулай бик сәламәт булмаган инде күрәсең. Һәм 48 яшендә аның обширный инфаркт. Обширный инфаркт. Син кайда идең ул вакытта? Мин ул вакытта авылда идем. Әти белән без бәрәңге эшкәртеп ята идек ул вакытта. Бәрәңге кәгеп, шунда ул июнь айы. Әни инфаркттан соң больниста ята иде. Һәм әтигә әйткән булган инде анда врач. Ай, исән чыкмас инде бу больнистан дип. Әти миңа моны әйтмәде. Әти әйтмәде. Син бер нинди шигең булмады? Юк, мин уйлыйдым, хәзер инде аны палатага күчерделәр, реанимациядә, әйтәм, хәзер терелә, хәзер 1-2 көндән чыгар да инде. Мин шулай уйлап йөрдем, мин әни хәзер чыга, терелә дип, һәм шул 29 июнь инде ул безнең авылда җиребез бар иде, анда бәрәңге утырта идек. Шунда әти белән эшләп ятканда, әтинең инесе килде дә, әтине чакырып кына алды да, миңа әйтмәделәр әле алар вакытта. Курыккандыр инде. Әтигә әйтте дә нәрсәдер, әти әйтә, әйдә киттек, әнигә анда начар булган әле. Әти дә миңа әйтмәде. Ул вакытта үлгән булган инде ул. Алар миңа начар гына булган. Мин юл буе булай Берүк, бүтән белгән дугаларымны укып бардым. Минзәлә больница, килеп кердем, шабам, излим,
палатада юк, мин бит палатадан эзлим, начар булган, мен әйтәм, реанимациягә күчергәннәр микән инде тагын, начар булгач инде сорыйм, мен әйтәм, каясың, кая? Миңа нигәдер хоз бүлмәне ачалар, хозяйственный. Әйтәм, нигә хозяйственный бүлмәгә салдылар микән, шул хәтле урын булмаган. Мин бит аңламыйм үлгән икәнлеген. Ишекне ачсам, идәндә нигәдер, әйтәм, нигә идәнгә салганнар? Һаман аңламыйм мин үле икәнлеген. Нигә идәнгә салганнар микән, нигә простынь каплаганнар аңа ак? Менә шулай простыньны ачам, миңа ул исән кебек. Әйтәм, исән. Әйтәм, яңышканнар исән димен. Булай иттереп шәбәклим әле. Шулай теге ышанып булмый бит анда әйбергә. 48 яшендә бит инде, ул бит инде гадәти хәл түгел. Үлеп китү. Һәм инде анда әти мине калдыра, чыгып китә, шыдый алмый. Һәм инде мен анда ярар, сөйләмәйбез инде аларын. Анда инде мен йыладым да, сөйләштем дә инде әни белән. Ләкин бер нәрсә эшләп булмый. Соң булган инде. Соң булган инде, я. Менә шушы аңлау, ул иң куркыныч мизгел мөгаен, шушы фактны дип әйтим, кабул итү менә. Шуның белән. Бик кыен кабул итү бу фактны. Әтиң ничек менә бу хәсрәтне кичерде? Әти инде ул, әти кеше сабыр бит инде ул, алай ничектер хисләрен күрсәтмәде. Әлбәттә, күрдем инде мин аның күз яшьләрен дә күрдем. Бик кешегә күрсәтмәсә дә миңа күренде. Һәм бүгенге көнгә хәтле өйләнмәде ул. Юк, ул өйләнмәс тә инде хәзер аңа 74 яшь. Өйләнмәде. Юк, өйләнмәде. Юк. Миңа еш кайтырга кирәк инде әти янына. Шулай. Чөнки хатын-кыз эшләрен эшләүче юк анда. Бөтен эшне ират. Әти минем үзе булай теге чиста пөхтә ул, ну барыбер ират яшәгән. Шулай. Ул инде ират яшәгән, ул башкача. Шуңа хатын-кыз кулы җитми инде анда. Менә димәк язмышның менә беренче менә шушы сынавы. Иң зур сынавы шул инде. 24 яшьтә инде югалтты. Менә ул теге, менә әни булса иде дигән чаклар еш була бит инде ул. Менә әле ул әни еракта булганда да, менә хәзер әни янда булсын иде дигән вакытлар уйлар. Алар күп. Беләсеңме, кайсы вакытта искә төшерәм. Ниндидер менә туганнар җыелган җирдә, табын бөтенебез сөйләшәбез, гыр-гыр килешәбез анда. Әйтәм, булсын иде менә, күрсен иде. Аннары булды инде, менә бу минем кайтабыз да китәбез шул җыры халыкка таралгач, әйтәм, күрсен иде, ул бит аны күрмәде. Менә шуны белсен иде, ул күрсен иде. Менә бу җырны җырлаганда син ничектер менә әниң күз алдына киләмесең? Инде, әлбәттә. Бу инде очраклы гына рәвештә түгелдер инде. Әни минем җырчы булуымны теләде. Һәм инде нәкъ әни турында җыр белән син күтәрелеп киттең. Бары тик шулай. Шулай. Менә икенче зур сынау синең тормыш юлыңда. Ул бит әниеңне озатканнан соң күп тә үтмичә була синең тормышта, шулаймы? Аннары инде безнең Рамил инде энем минем үлеп китә. Бер туган энем, ул вакытта аңа 27 яшь. 27. Бигрәк яшь килеш. Нәрсә сәбәп була аңа? Ул инде әни үлгәннән соң ничектер үз юлын табалмады. Ул авыр кичерде. Һәм инде начар компаниялар, шунда начар малайлар белән бәйләнешеп, аның юлы шундырак. Үкенечле. Шундырак. Ул үзенә урын табалмады микән? Юк, табалмады. Ничектер бар бит инде ул менә гаиләдә кызлар күбрәк әтигә тартыла, малайлар күбрәк әнигә бәйле. Менә шундый бер микән инде ул әллә алар әни белән инде ничектер әни шаярта иде инде. Әтиң белән син күскәйнеке, без улым белән Минзәләнеке дип шулай теге. Мин күскәйдә туган, әти күскәйдә туган. Әни Минзәләдә туган, Рамил безнең Минзәләдә туган булган инде. Менә шулай инде. Шуңа күрә шундый теге шартлы рәвештә бүлү бар иде безнең гаиләдә. Шуңа аңа тагын да авыррак булган күрәсең инде ул әнине югалту. Минем һәр вакыт максатым бар иде бит. Максат бит ул кешене яшәтә. Мин бит үземнең максат дип яшим. Менә ярар, бүгенге көндә юк бит. Син хукукыңда да бар да. Син бит максатчанлык бар инде. Максатчанлык бар. Ул вакыттан ук бар иде инде. Шул вакытта теге 9нчы класста бит әле мине педагогия күллиятенә керткәндә, мин дневник алып бар идем, көндәлек үземнең. Көндәлеккә яздым.
Минем Казанда укыйсым килә, мин Казанда укыйм. Бер журналда крестьянкамы, работницамы кайсында укыдым да, шулай хыялларны язырга кирәк икән. Әни алайды шул журналларның берсен. Алдым да көндәлегемне, мин Казанда укыйм. Аннары язып куйганмын үзем. Ну, ничек укырмын микән соң? Ничек бу анда ләгермен микән? Асын белмим. Шулай дип язганмын инде мин. Мин Казанда укыйм. Музыка көллиятендә, яки Пет Мусфакта, яки Мәдәният институтында. Шул эш варианты иде минем. Хыялларны. Хыяллар шуңа охшап бит алар. Әнеңнең андый максатлар юк иде. Аның юк иде. Аның юк иде. Ничектер менә вот максатчанлык ул минем сыйфат. Әни булмагач контрольдә тотучыда булмаган, әти үз хәсрәте белән дигән. Син дә укырга киткән, син үз гаиләң кияүгә чыгып китәсең. Мин кияүгә чыгып китәм. Әнеңне аны үтерделәр булып чыгамы инде? Юк, үзе. Алар нәрсәдер эшкәннәр. Нәрсәдер эшкәннәр алар. Һәм инде бу ятканда, йоклаганда уянмаган. Менә шулай гына. Кызганыч. Чөнки менә бүген көндә ул бар, сиңа күпмедер бар, терәк булыр, ул туганның бит инде ул. Аннарысың. Аннары ул шул хәтле талантлы иде. Менә минем хәтерне бар туганнар, ой, Гөлназ, синең хәтерең әйбәт, инде әйбәт диләр инде. Рамилнең хәтере минекеннән тагын бер 2-3 тапкыр әйбәтрәк иде. Ул безнең ул вакытта пластинка иде бит инде, пластинкаларны уйната иде, анда бар иде безнең әкиятләр. Алавянный солдатик, шундый әкиятләрне куя иде. Һәм 3 сәгать барса ул пластинка, 3 сәгатьне безгә аннары сөйли иде. Ничә тапкыр тыңлаганын белмим инде мин аны. Сүзмә-сүз. Сүзен сүзгә бәйнә сөйли иде, пластинкада сөйләгән тавыш белән. Менә шундый иде аның хәтер. Теле телгә бәйләнмәй инде. Менә шундый зифа буйлы, күркәм, матур, шибәр, кара гына. Сагынасыңмы дип сорау дөрес булмас инде. Сагынасың, әлбәттә сагынасың. Энем үлеп киткәннән соң минем шундый җыр барлыкка килде, ялгыз аккыш күлдә. Ничектер мин аның хис-тойгыларын аңладым дип әйтим мәсәлән. Ул үзен бик ялгыз хис итә башлагандыр әни үлгәннән соң. Аны шул җырда чагыла минем кызганыч. Кызганыч. Эфирдә язмыш тапшыруы Гөлназ Сираева бүген безнең кунагыбыз. Гөлназның язмышы турында, тормыш юлындагы югалтулары турында сөйләшәбез. Әнисен, инесен, шулай менә тапшыру башында әйттем бит әле, яшь килеш кенә була карамастан язмыш сине сынаган зур югалтулар белән. Инде киләчәктә матур булсын, һәм менә бүгенге көн турында сөйләшәсем килә. Инде Казанга күченеп килдең. Син хәзер 2 тапкыр кияүгә чыктыңмы, чыкмадыңмы? Нәрсә белән яшисең, нәрсә белән гомер итәсең? Казанда яшим. Хәзер инде үз йортымда яшим. Хәзер квартирадан йортка күченелде. Бик рәхәт, бик ямьле, бик күңелле. Официаль рәвештә кияүдә түгел әле мин, ләкин җитди мөнәсәбәтләр бар. Мине һәр тамашачыларның беләсе килә бит. Ниндирәк кеше микән? Безнең Гөлназ кемгә кияүгә чыга микән? Дигән хәзер сорау калачак. Без бу сорауга җавап алмыйча булдыра алмыйбыз. Вакыты җиткәч барысы да билгеле булачак инде, ачыкланачак. Нәрсә дип әйтим? Сез күптән бергәме? Яшь, матур, сөйкемле татар егете, миннән яшьрәк. Мин күптән түгел генә матбугат чараларында шундый синең турда шундый мәкалә укыдым. Гөлназ Сираева эко ясатырга җыена дигән. Менә мин дә Гөлназдан сорыйм әле бу сорауны. Мин дә бу турда үзең интервью биргән идеңме? Юк, андый интервью бирмәдем. Бу инде минем соц шелтәрләремнән алынган мәгълүмат. Чынлап та бу больница юлында йөреп торам, әле барсы да алай җайлы гына булып чыга дип әйтә алмыйм. Әле бәби ел кайту теләге барбыр хатын кызы. Әлбәттә бар инде. Әлбәттә бар. Булай үземне мин бәхетле дип саныйм. Бәхетле, Аллага шөкер. Эшләгән эшем, яраткан эшем. Шулай бит. Яшәр урыннарым матур. Мине яраткан тамашачыларым бар. Аннары минем икенче эшем бар бит әле үземнең хатын-кызлар клубы. Ул эшемдә яраткан эшем. Минем җанатарларым. Яраткан кешең бар хәзер. Яраткан кешем бар. Әти карт булса да исән-сау әтием бар. Туганнарым бик күп минем. Шуңа күрә бәхетле мин, Аллага шөкер бәхетле. Ләкин бар бит әле шундый төшенчә тулы бәхет дигән, Тулы бәхет. Мен әйтәм, Ходай,
ниндидер менә шундый мөгъҗиза булып. Амин, Менә иншалла. анысы да тормышка ашса, ну миннән дә бәхетлерәк кеше булмас. Иншалла насип Менә булсын. ул сорау менә шундый ачык сорау әле бүгенге көндә. Анысы инде белмим, ниндидер мөгъҗиза булса гына дигән уйда яшим инде. Булыр әле. Булыр. Чөнки ул хатын-кыз ул табигаты белән ул шуңа омтыла инде ул аның әни булырга. Ни генә дисәң дә. Ни кадәр генә популяр булсаң да, ни кадәр генә синең байлыкларың, акчаларың булса да, ләкин менә шушы әни булу миссиясын дип әйтимме, йөкләмәсенме, вазифасын аны бернәрсә дә алыштыра алмый әлбәттә. Табигать бит ул, табигать. Шулай. Менә ул хатын-кыз баласына гына бирә ала торган индер бер мәхәббәт, хис ул әле синең менә күңелеңдә йөри. Таралмаган, ул минем һаман җыелып бара. Насип булсын, Гөлназ, насип булсын, чөнки әйтәм бит инде, ул чыннан да гаиләне дә, ул хатын-кызны да бәхетле итә торган хис ва вакыйга әни булу. Менә чыннан да без инде бөтен тамашачылар белән теләп торсак, Амин, бик рәхмәт. Кабул булыр. Менә бүгенге көндә иҗатыңа килгәндә нинди кайларда эшлисең, нинди юнәлештә эшлисең, сольный программалар эшлисеңме? Иҗатка килгәндә 3 альбом чыкты бит инде минем. Байтак клиплар төшерелде инде минем, сольный концертлар булды инде минем анда Казанда да, анда шәһәрләрдә дә. Хәзер ничектер минем иҗат бераз икенче планга китеп бара. Минем бит инде башка шөгылем бар, ул хатын-кызлар клубы. Бу уй миндә күптән бар иде. Бу клубны оештыру, чөнки мин бит менә кеше тыңлап торадыр инде, бу хәтле кайгылар кичергәннән соң ничекләр шулай теге оптимист булып калып була. Чынлап та менә әни үлгәннән соң мин кирип киттем. Юклы барлы акчаларым белән мин кирип киттем психологический тренингларга. Мин аңладым, былай гына мин моннан чыга алмыйм. Чөнки хыялланасың хәсрәттән. Я мин үземне юмылып, анда ничектер гөл өметләремне югалтачакмын. Һәм кирип киттем мин, ул вакытта бик популяр иде тренинги личностного роста. Юклы бу акчалар белән, соңгы акчаларымны шунда бирә идем, түли идем. Һәм аның файдасы булды бит, Аллага шөкер. Аннан соң әйтәм, миңа моның файдасы тигәч, бу белемнәрем бит инде башка кешеләргә дә хезмәт итәргә мөмкин. Һәм мин иң беренче башлап җибәргән шурда, ул 20-нче ел иде. Шунда шундый бик юн генә бәягә җыйдым группа. 599 сум иде, мусаң инде ул. Мин анда алып бардым, атнасына 3-шәр эфир шул бәягә. Кызларга мин аны бер айга гына дип җыйдым. Әйтәм, эксперименталь рәвештә, бер ай гына булсын әле бу, карыйк нәрсә. Кызлар әйтә, дәвам итәбез, шуннан киткән әйбер бу. Һәм инде минем ниһаять минем 17 ел буена туплаган белемнәрем миңа гына түгел, һәм башка хатын-кызларга да булыша. Хәзер инде без үстек, хәзер инде клубка быел 3 ел була, хәзер инде безнең 120 кеше. Ул клуб һаман үсә бара бит инде. Нинди сораулар белән килделәр саңлар сезгә? Төрле сораулар. Кемнеңдер, мәсәлән, яшь кызлар киләләр инде, минем дә җырчы буласы килә, ничек үземнең хыялларымны тормышка ашырга дип киләләр. Иң зур яшьтәгеләр киләләр. Балалар белән мөнәсәбәтләрне яхшыртырга, ничектер, аннары балалар бит инде аларның үз тормышлары белән яши, аларга ямансу, моңсу, монда кич белән безнең эфирлар пушып җибәрәләр. Анда ниндидер теге аралашу бар, фикерләшү. Димәк, бүген беренче урында сиңа шушы... Беренче урында хәзер менә шул, әйе. Аннан соң инде мин тагын бик күп укыдым. Хәзерге вакытта да мин институт радиологиядә укыйм. Менә быел гына укый башладым. Бу инде мин нәрсәдән килдем моңа? Чөнки шул эко юлын тактый башлагач, һәм мин бик каты, тирән кызыксына башладым. Нәсел белән, нәсел җепләре, буыннар, анда нәсел буыннар, каян анда предки, борынгы әби-бабайларыбыз, кайдан нәрсә килә. Һәм инде менә хәзерге белемнәрем буенча әйтә алам. Хатын-кызларның шундый бала таба алмау, яки анда кияүгә чыга алмау проблемалары юкка гына барып чыкмый. Алар килеп тоташкан 5-6 буын безнең әби-бабайларыбызга.
Шуның белән бәйле. Нәрсә, мәсәлән, бала таба алмый икән хатын-кыз. Ничек бәйле бу? Нинди бәйләнеш бар? Нәсел ябылмакчы була дигән сүз. Нәсел ябыла. Мәсәлән, нәселдә ул вакытларда булган бит инде ул менә ачлык заманы булган мәсәлән, әйме? Анда менә минем бер әбиемнең әнисенең инде беренче ике баласы ачлыктан үлгәннәр гомумән. Үлгәннәр, ике баласы күмгән, ачлыктан үлгәннәр. Кыз килә миңа мәсәлән, аларның раскулачивание булган. Һәм аларның бабалары мәсәлән бөтен әйберләрен югалткан һәм алар анда тагын ачлыктан үләр дәрәҗәгә җиткәннәр. Һәм алар ул вакытта мәсәлән бирәләр үзләренә, сүз әйтәләр: "Нигә мин бу гаиләне мәсәлән бу хәтле бала тапканбыз микән? Менә бер генә бала булса, безнең ашарга булыр иде." Андый куркыныч вакытлар булган бит. Мәсәлән, анда 7-8 бала. Аларны бит ашатырга. Уйлап әйтсәң дә уйлап әйт. Әйе, нәселгә дип атала инде ул. Әйе, нәсел каргышы дип атала. Әйе, нәсел каргышы, әйе. Һәм ул башка буыннарда чагыла. Ул ниндидер менә, мәсәлән, икенче буында чагылмаса, өченче буында чагылырга мөмкин. Син менә шушы нәсел ябылу, син туктата аласыңмы соң? Әйе, бар шәҗәрә төзүләр. Анда хәзер без аларны ясый башладык инде, клубтагы кызлар да бөтенне без тотындык. Хәзер архивларга заказ бирәбез, справкалар алабыз. Һәрбер кешене үз урынына куябыз дигән, менә генограмма дигән әйбер бар. Һәрбер бабай, һәрбер әби, карт әбиләр бит инде, прадедушки, прабабушки, һәрберсенең үз урыны булырга тиеш. Анда кирип китсәң бик күп инде анда. Исключенный дигән сүзләр бар инде анда. Мәсәлән, ниндидер әби бабай үзен бик начар тоткан, анда мәсәлән, эчкән, бик каты. Аннан бөтен нәсел уялган, бу безнең. Була бит инде анда, яме. Ул хәзерге көндә дә бар ул анда әйбер. Менә бу әйберләр бик начар чагыла кеше язмышында. Әгәр дә син кабул итә алмыйсың икән үзеңнең туганыңны, үз туганыңны, ул нинди генә булса да, усал булам, ул анда бик каты теге ниндидер гынахлар эшлиме, син аны барыбер кабул итәргә тиеш. Чөнки нәсел агачында һәрбер туганның үз урыны бар. 7 буынга хәтлек дәвам итәләр бит. 7 буынга хәтле. Чөнки безнең ДНК, без бит инде нәрсәдән торабыз? ДНК әби бабаларыбызның. Шуңа алар эшләгән эшләр ул бездә дә чагыла. Аннан бер кая китеп булмый. Ләкин ул һәрбер балада чагылмый, әлбәттә. Без менә 14 онык, башка оныкларда юк бит андый проблема. Башкаларның бит безнең анда 20 ничә бит алар хәзер. Бөтенесенең балалары бар. Менә миндә ничектер менә шулай бәйләнеш бар. Медицина күзлегеннән караганда син сау сәламәт шулаймы? Медицина күзлегеннән караганда бар анда ниндидер теге кайтыш. Әйе, теге 100% дип әйтеп булмый, ләкин минем сәламәтлектәге, теге хатын-кыз сәламәтлеге, минем дәрәҗәдә булган хатын-кызлар табалар. Андый теге куркыныч түгел. Табалар. Андый очраклар бар, берне генә түгел, анда икене дә, өчне дә табалар. Шуңа күрә андый яктан караганда, медицина күзлегеннән караганда, бала булырга тиеш кебек. Кызык. Бик кызык мәгълүмат әле менә шушы нәсел каргышы дигән әйберне ишеткәнем бар мидем әлбәттә. Яисә башка нәсел үпкәләп андый да бар. Әгәр синең нәселеңә нинди дә булса каргыш әйтсә, ул синең балаларыңа төшергә мөмкин. Менә аны безгә дәвам игеләйтәдер иде. Мин аны була ишеткәнем дә бар, кеше рәнҗетмәгез, менә ул үзеңә тимәскә мөмкин. Синең балаларыңа тимәс, ләкин балаларының балаларына төшергә мөмкин шушы каргыш дип әйтәдер иде. Ул чыннан да менә мин ул әйбердән үзем дә шундый куркам. Хәтта менә балаларны тәрбияләгәндә дә мин кайчакта интервьюлар алганда мин дә сорау бирәләр дә, менә әйтик, мәсәлән, Аязның кем булуын телисез, мәсәлән, хоккейчы булуын телисезме? Беләсезме, әйтәм, мин аның менә кеше булуын телим. Ул менә кем баласы дигәндә, менә шуның баласы шуны шулай рәнҗеткән икән дип әйтерлек булмас. Иң зур ят әйбер, менә шуны рәнҗеткән икән дигән әйбер мәйтәм. Кеше рәнҗетмәгез. Иң куркыныч әйбер менә шул чыннан да кешене рәнҗетү. Шуннан да шулай. Ул бит чыннан да менә бу әйбер бит бар, ул нәсел каргышы, ул төшәргә мөмкин. Гомумән алганда, менә безнең институтта әйтәләр инде, Россиядә 60-70% нәселләр ябылуга таба бара ди. Шуннап та карасаң, бик күп бит инде эчкечелек, наркомания, күпме авыру балалар туа. Бу да бит инде шуның билгесе. Нинди теге бала туарга җитешмәгән, аның уже начар чире бар, әйме? Һәм бу күпчелек вакытта безнең әби бабаларыбызны, анда 3нче буын, 4нче буын, без аларны белмәүдән дә килә.
аларга тиешле дәрәҗәдә хөрмәт, игътибар булмаудан да килә. Алар белән элемтәне рәтләсәң, бу сораулар үзеннән үзе шишелә. Бу бит инде балалар белән генә дә түгел. Кайсы бер кеше эшли, һаман аның кредиттан башы чыкмый, мәсәлән, андый сорауда да булырга мөмкин. Кайсы бер кеше беренчектә гаилә тормышында бәхетле яши алмый, шулай бит? Менә мондый сорауларда да булырга мөмкин бит ул. Нәселдән килгән шул негатив дип әйтим инде, киеренке энергия. Күрәм, бу тема сиңа бик кызык. Бик кызык. Син җыр турында бу хәтле канатланып сөйләмәгән идең. Юнәлеш бу синең. Уңышлар булсын сиңа. Кеше үзенең җаны теләгән хезмәт белән шөгыльләнергә тиеш, ләкин син инде тамашачыларны да онытып бетермә. Мин онытмыйм, быел шундый матур җыр яздырдым, Замира. Ул шундый матур, Гүзәлия язып бирде. Каеннар дигән җыр, тагын туган якка багышланган. Кирип тыңласыннар әле тамашачылар. Каеннар дигән җыр. Ис китмәле җыр. Бик матур җыр дип әйтте, хәзер тыңлыйсы килә бит инде, хәзер түземлек җитми. Җырлап күрсәт. Ак каен арасында күрдем мин карасында, тирәдем иреннәремне каеннар ярасына, сезнең белән бергә үстем, йөгереп уйнап яныңда, язын татлы суын эчеп, бик сусаган чагында. Бик матур. Матур. Güzelinde. Aferin. Bizim brigada sana alkışlay. Aferin. Уңышлар сиңа. Гел шулай матур җырларың белән сөендереп тор. Җаның теләгән хезмәтең белән шөгыльлән. Инде теләгәннәреңне Аллаһ Тәгалә дә ишетеп, иншалла. Амин, рәхмәт. Иншалла үзең теләгәнгә ирешергә насип булсын иде. Бу тапшыруга чакыруың өчен Замира сиңа аерым бер рәхмәт. Рәхмәт үзеңә, рәхмәт. Күңелеңдәгеләр белән бүлешкән өчен, серләрең белән. Инде тамашачыларыбызга тапшыру ахырында нәрсә әйтер идең? Тамашачыларга әйтәсе килә, өметләрегезне бер кашан югалтмагыз. Өмет яшәтә кешене, шулай бит? Канатларыгызны ниндидер сәбәпләр аркасында сындыручылар булырга теләсә, игътибар итмәгез. Көчле булыгыз, нык булыгыз, үз-үзегезгә тугры булып калыгыз. Иншалла. Монда инде степ мен әйтергә сүз дә калмады. Һәм иң мөһиме ул хыяллар тормышка ашсын. Иң мөһиме тормышка ашсын. Хыялда гына калдырмагыз, хыялларыгыз тормышка ашсын. Гөлназ, рәхмәт сиңа, күңелеңдәге булган серләреңне безнең белән дә уртаклашканың өчен, бүгенге шу вакытыңны безнең белән уздырган өчен. Миңа калса тамашачыларга да безнең әңгәмәбез ошагандыр. Сезгә дә рәхмәт, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, безнең белән булганыгыз өчен. Тагын бер атнадан күрешербез. Исән-сау булыйк.